Әгъүзбилләһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Сәдака дигән нәрсә ул, әйтәсем килә, ярдәм сәдака, ярдәм сәдакасы булырга кирәк. Сәдаканы белеп бирергә кирәк, ниятем белән. Сәдаканы бирәләр, аның күп төрле ул. Нәзер сәдакалары була, Мәетләр сәдакасы була, сәламәтлек китерер өчен була. Аннары соң аның ниләре инде бик ишле, бик ни үзеңнең ниятеңне белеп бирергә кирәк. Иң беренче сәдаканы бирергә кирәк ятимнәргә, аннары соң авыруларга, аннары инде бик ярдәмле кирәк кешеләргә сәдака. Тагы әйтеп узасым килә, менә мәчетләргә күбесе тавышланалар, нәрсә мәчеткә сәдака бирәбез дип. Мәчетләрдә намаз вакытларында әрвахлар дип, сәдака хуҗалары дип дога кылалар. Кылмыйлар түгел, кылалар. Чөнки мәчетләрдә мескен кешеләр дә килә, Бай кешеләр дә килә. Мәчеттә инде мәчетне баручы кеше хәзрәт дип атала бугай инде ул. Ул хәзрәткә безнең хөкүмәт акча түләми бугай. Чөнки анын эш урынына иен, иендә дә, гаиләсендә дә эше бар, бала-чагасы да бар, яшьләрнекен, картларныкын үзенең мәшәкате бар. Машинасы белән килсә, машинасына бензин кирәк. Аннары мәчетләрне чиста тотарга Рабочий булса, рабочийга түләргә кирәк. Мәчет бик чиста, бик пакь, бик матур булырга тиеш. Инде шушы мәчетләргә биргән сәдакаләрегез ут түләргә кирәк дип әйтәләр, су түләргә кирәк дип әйтәләр. Электр да кыйммәт, су да кыйммәт. Кешене бушка да эшләтеп булмый. Менә шул рабочийлары да анын сәдака дип аталмый рабочийларга. Хәзрәткә дә сәдака акчасы белән әллә нишли алмый. Шуңа күрә алып барырга кирәк. Кеше сәдаканы күп бирергә димәгән. Зәкать сәдакалар генә күп була бугай. Ул зәкать сәдакаларын мин белмим, ишетә генә беләм. Байлар ничәдер процент Үзләренең акчалары, маллары тыныч ятыр өчен ул зәкать. Зәкать сәдака. Ә мондый әз сәдакаләрне әйтәсем килә, бер тиен дә сәдака, ун тәңкә дә сәдака, ниятең дөрес булсын. Иң беренче сәдаканы бирергә кирәк, ниятен нәрсә, изге теләгең белән бирергә кирәк. Иң беренче Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен дип, бер тиенме анда, ун тиенме, шул сәдакаләр Исәнлегем, саулыгым өчен дип әйтергә кирәк. Икенчесендә фәрештә көтеп торыр, ди. Минем хуҗам сәдака бирде, нинди ният белән икән дип. Менә шул ният инде иң беренче исәнлек, саулык, сәламәтлек. Атна кичләренең сәдакасы була, җомга көненең сәдакалары була инде. Бәйрәм көннәре Дин бәйрәмнәренең сәдакалары була, нәзер сәдакалары була. Сәдакадан нәзер әйтергә ярамый. Нәзерне үтәргә кирәк аны. Сәдака ул әз генә бир, Аллаһтан ризалыгы өчен дип биргән сәдакаң бер тиенме анда, жарты тиенме, риза бәхиллек белән бирергә кирәк. Инде бу сәдакаларны Аллаһтан ризалыгы өчен биргән сәдакалар кабул булсын. Сәдака биргән кешеләргә, дога кылган кешеләргә бирсәң дә ярый, чөнки сәдаканы алып, әти-әниләренең исемнәрен әйтеп, сәдакаларын нәрсә уйлап бирә, шуңа дога кылып, догалар, әзрәк салаватлар, сүрәләр укып дога кылучылар булса, бик ни яхшы булыр иде. Сәдака ул өч төрле була. Сәдаканы бирәсең, кул сузып торган кешегә кесәдә акчалар күп булмый ул. Аллаһ Тәгалә кулларымны сузып торырга язмасын, исәнлек-саулык бирсен, бу кешегә дә Аллаһ та ярдәмен бирсен дип, сәдаканы ният белән әйтеп бирергә кирәк. Сәдака биргән кеше рәхмәт ди, рәхмәт димәсә, ыспасыйба әйтә. Бер әз генә сәдака биреп тә рәхмәт алган кеше мең бәладән коткарылыр, ди. Без белмибез, кемгә тиеш ул сәдака бирәбез, кемгә тиеш түгел ул, белмибез. Шуңа күрә ниятен дөрес булсын. Инде икенче тапкыр сәдаканы ниятләп бирергә кирәк, әтием, әнием өчен, дип. Әти-әнием өчен зиярат изгеләре, зиярат каберхәлләренә Дога белән ирешсен минем сәдакаларым дисән, үлгән кешеләрнең җаннары исән, шуларның җаннары шушы сәдакалар белән җаннары җаннары җәннәттә булсын дип әйтеп бирергә кирәк. Инде өченче төрлесен генә әйтәсем килә. Өченче төрлесе исәнлек, саулык, гаиләгә тынычлык килсен, балаларга тынычлык килсен, җылларыбыз тыныч булсын, ризык дәүләтләребез әмма кешегә дә артып торсын, бар кеше бәхетле булсын, бар кеше тук булсын, җыллар тыныч булсын дип сәдака бирсәгез, фәрештәләр амин дип торыр ди. Икенчесендә фәрештә минем әле менә ул нинди нияттә бирәгәнне фәрештәләр амин дип торса, сәдака биргән кеше байый ул, тынычлана ул. Менә үзем дә сәдака биреп дога укысам, тынычланып китәм. Сәдаканы күп бирмәгез. Рәсүлебез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вәссәлам янына бик сәламгә килгән таза гына ир-ат килгән. Пәйгамбәребез дигән, мин дигән начар тормышта торам, миңа сәдака да, ярдәм дә кирәк дигән. Пәйгамбәребез әйткән, караган тегене бик сау-сәламәт кеше икәнен күргән, менә мин сиңа дигән сәдака урынына балта бирәм дигән. Шушы балта белән, ди, син баерсың да, шушы сәдака сиңа бәхет тә китерер, ди. Балта тота белгән кеше бай да була, әч тә булмый, җалангач та булмый. Ярар, икенчесе килә, хатын-кыз. Бик сәләмә киемнән, бик ни, пәйгамбәребез карый аны, бик матур хатын була, таза-сау була. Син, ди, нәрсә булды, хәерчеләндең, ди. Сиңа нинди сәдака, нинди ярдәм кирәк, ди. Мин, ди, менә хәерчеләндем, миңа ярдәм кирәк, ди. Мә сиңа, ди, инә, ди. Инә, иголка инде ул. Инәне бирәм, ди, җебен табырсын, ди. Инә тота белгән хатын бай да була, сәламәт тә була. Һәммәсе дә Аллаһ Тәгалә иренмәгән кешегә, саулыкны да биргән кешегә сәламәтлек өчен дә шул инә тамагыңны да туйдырыр ди, күлмәк тә киярсең ди, ашарыңа да булыр, ярдәм дә булыр ди. Чөнки хәзер әйтәсем килә инде, ачуланмагыз, ир кешегә 70 төрле һөнәр дә әз диләр, хатын-кызга әле 100 төрле һөнәр дә әз диләр. Чөнки хәзерге заманда мескеннәр, мескеннәр бик күп. Инде, әйтим, хөкүмәтебез дә эш урыннары кешеләргә биреп, кешеләр фәкыйрьләнеп, сәлам, сәдака өметләнеп йөрмәсләр ие, эш урыннары булса. Җоклап җатып, җорган асты бик җылы ул. Җоклап җатып, җорган астында җатсаң, Аллаһ Тәгалә дә кешедә ярдәм иткәнне көтеп җатып булмый. Хәрәкәттә бәрәкәт дигән. Сәдака акчасы белән бер кеше дә коттедж да сала алмый, сәдака акчасы белән бер кеше дә берни эшли алмый. Шуңа күрә адәмнәргә көч бирсен, куәт бирсен, сәламәтлек бирсен, үзләренең көчләре, куәтләре белән тапкан малларыннан сәдака өлеше чыгарырга насыйп булсын. Насыйп булсын. Инде ярдәм итәргә теләгән туган-тумачалар булса, Сәдака итеп кенә түгел, ярдәм дип бирергә кирәк. Чөнки сәдака күп булмый ул. Ярдәм итүчеләргә Аллаһ Тәгалә тагы ярдәм бирә. Менә шуны әйтәсем килә инде, Аллаһ Тәгалә бөтен бәндәләргә дә эш урыны булсае, бөтен бәндәләргә тәүфыйк, бөтен туганнарга да тәүфыйк, бер-берсенә ярдәм, Бер-берсен белән сәламләшеп, бер-берсенә изгелек кылырга насыйп булсае. Кулларыгызны сузып, сәдака өмет итеп утырырга Аллаһ та язмасын. Әз генә сәдакалар биреп, көч керсен, куәт бирсен, сәламәтлекләр артсын, догалар кабул булсын. Ә һәммә кешеләргә дә нәрсә сорыйм, шушы сәдакалар белән Мәүлид ае, Мәүлид ае Рәсүлебез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмне туган туган айлары. Рәсүлебезне искә алып ашлар үткәрәләр, әлхәмдүлилләһ шөкер, сәдакалар бирәләр. Менә икенче елларга да тагы да җыллар тыныч булсын, икмәкләребез күп булсын. Аллаһ Тәгалә биргән бөтен кешегә дә җитә. Бөтен кешегә туклык килә, табигать, җир байлыклары, ризыклары уңсын. Кеше биргән, мылыюн бирсә дә бетә. Аллаһы Тәгалә биргән, гомергә җитә. Менә шуны истән чыгармасагыз, сәдакалар турында әз генә аңлаттым, ачуланмагыз, бар белгәнемне әйттем инде.